Demek, xotin, men yigitlar yana garajga yana borib kelaveraymi? Yo'q, bir qoidada bormisan. Bratан, Men kela olmayman. в смысле kelolmaysan? Xotin jibermadi. Слушай, мастер kelmadi bugun. Kelolmayman de. İşin düşkünden güne. Mashinam hazır bo'lmaydi, g'afo et. Motorum, Әу, нәрсә? машина hazır түгел. Авылга кайта алмыйбыз инде әниләреңә. В смысле инде әниләргә кайта Һәр алмыйбыз? вакыт хатын-кызлар үз ирләрен гаражга җибәрмәгән очракта 5-10 кеше кәефсез, акчасыз, эшсез калалар. Хөрмәтле хатын-кызлар, ирләрегез "Мин гаражга киттем" дисәләр, зинһар, җибәрегез.